Илдар Мөхәммәтҗанов нефть һәм газ чыгару остасы. Аның карамагында 120дән артык нефть каланчасы. Ничек эшлиләр, күпме нефть чыгарыла, иминлек кагыйдәләре үтәләме, барында тикшереп бара. Бүген 31 скважинадан проба аласы була. Һөнәре буенча ул инженер 1980 елларда Мәскәүнең нефть һәм газ институтын тәмамлый. Хезмәт юлын кара алтын чыгару тармагында гади эшче булып башлаган. Аннан инженер булып эшли, хәзер мастерлык дәрәҗәсенә күтәрелгән. Нефть чыгару өлкәсендә 30 елдан артык хезмәт куя. Элек операторларның эше авыр иде дип сөйли ул. Җәяү чыгып китәйдек, мәйдан килеп карашы, мастер задание бирәйди, аннан соң шешәләрне тотып проба ала торган карашы. Санникларны ремень кирәк булса ременьне бөтенесе үзебездә карашы нидә, на своих плечах. Улы Илшат тәтисе белән бер бригадада эшли, көненә 30 чакрым юл үтә, 40 каланчаны әйләнеп чыга. Решил себя попробовать в этой профессии. Үземне операторлык һөнәрендә сынап карарга булдым. Инде 6нчы ел эшлим. Хәзер хезмәт җиңелрәк, квадроциклларда йөрибез. Авыр сумкалар күтәреп йөрү юк. Илдарның тагын бер улы Наил да әтисе юлыннан киткән. Ул Әлмәтнең нефть чыгару оешмасында оператор булып эшли. Мөхәммәтҗановларның династиясын Азнакайда күпләр белә. Аларның бабайлары Кызыл байрак ордены белән бүләкләнгән. Ати гомер буе эшләде электроцехта, электромонтер булып. Бездән ара карап, үрнәк алып, без дә шул нефтяной путны выбрали үзебезгә. Нефтче уллары белән әниләре Нәфисә Мөхәммәтҗанова да горурлана. Нинди җаваплы эш икәнен ул яхшы белә. Икенче улым инде Наил Әлмәткә күчте, Актүбәдә эшләгән иде. Оператор булып эшли. Өченче малаем да инде 11-не бетергәч Әлмәттә укыды. Шул әтисе юлыннан китәргә уйлый инде. Иртәгә Мөхәммәтҗановлар өчен генә түгел, бөтен нефтчеләр өчен зур бәйрәм. Әлмәткә Рөстәм Миңнеханов та киләчәк. Бәйрәм чаралары нефтчеләр каласының берничә урамында узар дип көтелә. Шулай ук яңа объектлар да ачылачак. Мәсәлән, балалар хирургия корпусы, нефть институтының кампусы һәм Каракүз балалар бакчасы. Бәйрәм чаралары Әлмәт, Бөгелмә, Азнакай, Леногорск һәм башка шәһәрләрдә дә узар дип көтелә. Азнакай районы һәм Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы.